Hayırlı сәгатьтә, хөрмәтле җыр-моң сөюче тамашачыларыбыз. Экраннарда сезнең хатлардан төзелеп эшләнгән чын күңелдән музыкаль котлаулар программасы. Тәүге җылы эчтәлекле котлау хатыбыз Бишкурай авылына юл ала. Әни, ул һәркем өчен кадерле һәм изге зат. Тормышыбызга ям бирүче, шәфкатьле, иң мәрхәмәтле, газиз кешебез. Әни баласына тормыш бүләк итә, күкрәк сөте белән туендыра, сулышы белән җылыта, назы белән иркәли. Гомере буе газиз баласы өчен борчыла. Балалары чын кеше булып үсә, шиксез горурлана. Баланың иң якын киңәшчесе дә, хәленә керүче дә, кайгысын һәм шатлыгын да үз йөрәге аша үткәрүче кеше ана. Безнең әниебез дә Бишкурай авылында матур гомер кичерүче Рәсимә Миңнемөхәммәд кызы Төхбәтуллина нәкъ шундый олы йөрәкле, изге күңелле, дөньядагы иң газиз, иң кадерле кеше ул. Без аны бик нык яратабыз һәм чын күңелдән горурланып, сокланып яшибез. Җәйнең иң ямьле җиләк-җимешкә бай чорында 2-5 билгесенә лаек булу белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Син безнең тормыштагы ныклы терәгебез, яклаучыбыз, саклаучыбыз, акыллы киңәшчебез. Ходай Тәгалә синең барлык изге теләкләреңә, ниятләреңә дуга кылып, амин дип торсын. Чын күңелебездән сиңа исәнлек, саулык, озын гомер, күңел тынычлыгы, гаилә шатлыгы, ак бәхетләр, барыбызның да күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, бәхетле, озын гомер кичерүеңне телибез. Киләчәгең җыр кебек матур, кояш кебек якты, туачак таңнарың һәр вакыт нурлы, күк йөзең һәр чак аяз булсын. Гел шулай йылмайып, рәхмәтләргә һәм рәхәтләргә төренеп, безне сөендереп яшә, әниебез. Һәр яңа көн бәхет алып килсен, алсу таңнар күмсен шатлыкка, яшәү дәрте янсын йөрәгеңдә, картаерга һич тә ашыкма. Әнкәй диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса, ортак була, кайгыларың булса, югала. Уйлама әле картаям дип, шат көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Иң изге теләкләр белән балаларың Лира, Рәсил, Ильвина, Ильмира, Индира, кияүләрең Вадим, Артур, киленең Алена, аныкларың Тимур, Ильяс, Алсу, Динар, Ислам, Риана, Рамина, Азалина. Хөрмәтле Рәсимә Миңнемөхәммәд кызы Төхбәтуллина, матур гомер бәйрәмегез котлы булсын. Балаларыгызның һәм оныкларыгызның игелеген күреп, бәхеткә, шатлыкка уралып, саулык, сәламәтлек белән озын-озак гомер итәргә насыйп булсын. Һәр көнегез бәхет, шатлык, куанычларга бай булсын. Усада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын
Dostların, tuğanların yanında yaşar şadlıkla kumulib Tağın da feriştəgə tüm güzel zat bizning üçün g'ururli Sıqlandıra barimizni senda bo'lgan sabırlik Tilaklarining motorlarin atab sina yo'limiz ulug' hurmat hissi bilan aniyim seni zo'rlaymiz Tilaklarining motorlarin atab sina yo'limiz ulug' hurmat hissi bilan aniyim seni zo'rlaymiz Кішілікли, ұлған бұлған, тек қадірлі Сен бізге барлы жырлы өмірлерді Жетші әнейім сен езге Юбилейім міне бүгін Узған көпме ғұмырлар Узса да көпме ғұмырлар Юғалмаған қадірлер Tilaklarining motorlarin atab sina yo'limiz ulug' hurmat hissi bilan aniyim seni zo'rlaymiz Tilaklarining motorlarin atab sina yo'limiz ulug' hurmat hissi bilan aniyim seni zo'rlaymiz Na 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 na